Ertangi şeylerden yalkınlı kaynar selam Bulgar Radyosu stüdyosundan Elvira Elnar Rustam biz devam etemiz. Toğuz tılıp gitkeç biz rakatlanıp Сөйләшәбез, аралашабыз. Мыңарча сөйләшмичәгән утырган икте. Чөнки бу сәгатьтә без радио тыңлаучыларыбыз белән фикер алышабыз. Аларның күңелләрен борчыган хат хәбәрләрне укыйбыз һәм әлбәттә инде аларның без тәкъдим иткән темага кагылышлы ниндидер хатирәләрен барлыйбыз. Аудио язмаларын да көтәбез. Әйе, әгәр дә уй фикерләрегез булса, рәхим итегез. Безнең белән аралашу ысулы шулык. WhatsApp 8917-85-55-91-5. Бүген дуслар ваннада юыну бүлмәсендә уенчыклар йөздерү көне һәм кояшның елмаюын күзәтү көне. Һәм шул уңайдан сөйләшәбез. Тукта, сез ваннада уенчык издерәсезме ул? Хәзерме? Әйе. Юк. Синең әллә үрдәкләрең команда йөзәме? Юк. Сабын савыты уенчыкка керәме? Керә. Дигән издерәсең. Издерәбез. Кеше үскәч тә үзгәрәме, дуслар? Әллә инде шул ук каламы? Менә балачакта нинди булган, үскәч тә ул шундыймы? Моңа этәрде безне бер SMS килгән иде. Курсташлар белән күрештек, классташлар белән күрештек. 20 елдан соң. Әйе, 20 елдан соң. Менә кеше үзгәрмәгән икән диләр. Ә менә сезнең фикерегезчә, кеше үзгәрә аламы? Языгыз фикерләрегезне.